Гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көнендә тантаналы шартларда тагын бер матур ял итү урынына бәхет скверы ачылды. Бирегә урнаштырылган һәр нәрсә бәхет төшенчәсенең эчтәлеген ачуга хезмәт итә. Менә бәхет нәрсә ул дип әйтергә теләгән булсаң, аның инде җавабы монда. Мөслимгә барып карагыз, бәхетнең нәрсә икәнен белерсез дигән. Кыска гына вакыт эчендә төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе хезмәткәрләре көче белән скверга чәчәклекләр ясалды, гөлләр утыртылды. Көненә туры китереп, Мөслим казы скульптур композициясе дә әзер булды. Мөслим дигән сүз ул сыйфа, саф татар кешесен күз алдына китерә. Күз алдыма килеп басты, менә шушы матур, сөйкемле әби белән бабай һәм шушы образны казларга күчердем. Бәхет скверы кызыл тасма кисү церемониясе белән кулланылышка тапшырылды. Хәерле сәгатьтә. Бәхет төшенчәсе ул бик киң төшенчә. Һәр кем үзенчә аңлый һәм һәр кеше бу бәхеткә лаек. Гаилә традицияләрен табыр кат игътибар иттереп, гаиләләрнең ныклыгына, гаиләләрнең тигез булып яшәүләренә, матур яшәүләренә тагы бер кар игътибар бирү максатыннан бәхет скверын да ачтык. Тантанада озак еллар үрнәк гаилә булып яшәүчеләр бүләкләнде. 62 еллык парлы тормышта яшәүче Тимирхан һәм Әлфинә Асылгәрәевләргә район башлыгы мәхәббәт һәм тугрылык өчен медале тапшырды. Бер-берсен кайгыртып яшәгән бу пар бүгенге яшьләргә әле дә зур үрнәк. Бер хөрмәт иткәч, аннан соң инде әйтәләр бит инде. Хатыннан уңган бәхетле ир диләр. Менә мин шундый бәхетле ирнең берсендә Шара Шәйгәрдановлар дуэты Гүзәл Галиева башкаруындагы җырлар белән үрелеп барды. Мөслимләрнең төнге утлар белән балкучы скверда уздырган зур фотосессиясе белән тәмамланды. Безгә бик матур сквер төзелде. Безгә бик ошый. Монда инде менә утырырга да уңайлы, утыргычлары да, балалар белән дә йөрергә бик уңайлы, рәхәт. Мөслимебез тагын да матурланып китте. Бик матур. Бәхет скверы гаилә, дуслар, туганнар бергә җыелып аралаша, кунакларга горурланып күрсәтә ала торган, мөслимләрнең тагын бер яраткан ял урынына әверелер дип ышанасы килә. Биредә танышкан яшьләр матур тормыш корсыннар, бәхетле булсыннар дип телибез. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.